Һава торышының кинәт җылытып җибәрүе язгы ташулар башлануга китерәчәк. Янгын коткару күзәтчелеге бүлеге язгы ташу чорында һәлакәтләргә юл куймау чараларын барлап тора. Белгечләр фикеренчә, район буенча хәл тулаем тотрыклы һәм контрольдә. На сегодняшний день Заинский район к паводкам мероприятиям полностью готов. На сегодняшний день, значит, в преддверии такой погоды, пока вроде бы все стабильно у нас, то есть температурный режим ночью минус, днем плюс, это в принципе это актуально на сегодняшний день и обезопасит нас от резкого подтопления. Су басу куркынычы аеруча зур булган зона дип Аксар авыл җирлегенең Иске Тәкмә һәм Бөресарай авыллары санала. Бу авыллар шушы чорда күзәтү астында. Куркырлык сәбәп юк дип танышландыра белгечләр. Анализ за последние 5 лет, то, что данные населенные пункты не подвергались подтоплению, но так как зима оказалась на сегодняшний день очень снегообильная, конечно же, существуют эти риски, и к этим рискам мы готовы. Проведены все тренировочные занятия на данный населенный пункт по порядкам размещения пункта временного размещения в случае подтопления. Соответственно, все ведется на контроле. Моннан тыш су саклагычтагы су күләме дә даими күзәтү астында. Сулыклардагы безнең калынлыгы 7 сантиметрдан да ким булмаганда аңа керү тыела. Аеруча балык тотарга яратучылар моңа игътибар бирми. Шуңа күрә безнең хезмәткәрләр елга буйларына һәр көн профилактик рейдларга чыгалар ди гарнизон башлыгы. Адилә Бөрханова, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.